баручы ел дәвамында Мәскәү тирәсендә мөселманнар өчен төп мәсьәлә булып шул мәчеткә җир бирү мәсьәләсе ел дәвамында әйләнде. Менә нәрсә анда, ничек ситуация? Бу мәсьәлә катлаулы, ләкин шулай булуына карамастан, без уңай хәл ителер дип өмет итәбез. Ел башында без Мәскәүнең мэры белән Сергей Семенович Собянин белән бу мәсьәләләр хакында сөйләшкән идек. Һәм сөйләшүебез вакытында мөселманнарга да уңайлы булган бер җирдә һәм шул ук вакытта Мәскәүдә яшәгән мәскәүчеләр дә борчылырлык, авырсынырлык булмаган бер вариантны килешик дип сөйләшү булды. Һәм бу мәсьәләнең беренче адымы буларак без Мәскәүдә, бәлки Мәскәүнең мәркәзенә туры килмәсә дә, читкәрәк, Мәскәү янындагы Зур Боҗраның эчке ягында бер мәркәз, Җәмигъ Мәскәү мәчетенең комплексын төзик дип тәкъдим иттек. Мәчете аның бик бәлки зур булмас проекты белән, ләкин 5 меңнән артык кеше сыйдыра торган дип тотыла күз алдында. Аның тирәсендә берничә биналар. Ул биналарда анда кунакханә дә бар, балалар бакчасы да, мәктәп-мәдрәсә дә, мәгърифәт, мәдәният үзәге дә, китапханә дә, яшьләр белән эшләү, зыялылар белән эшләүгә юнәлтелгән төрле биналар, бөтенесе бер комплекстан булсын дип телибез. Һәм аны шулай иттереп рәссамнар тәкъдим итәләр. Ул Мәскәүнең дә архитектурасына туры килә торган булсын. Һәм Мәскәүнең үз халыгы да, килгән кунаклар да аны читләшеп карамый торган, үзсенеп карый торган, алар да анда барырлык, бәлки шул ук ашханәләренә, бәлки анда шул безнең мөселман булган халыкларның продукцияләрен сата торган шул ук терлек, бәлки кибетләр дә анда булыр. Менә шундый бер мәдәният мәркәзенә мәркәзен булдыру турында сүз бара. Сезнең үзегез дә билгеләп үттегез, дин һәм дәүләт арасында ниндидер аңлашылмаучанлыктан тыш, шушы мигрантларның да күп сәбәбе бар. Бүген татарлар үзләре мәчет мәчет сала алмауга нинди сәбәп бар? Төп сәбәп нәрсә? Бу мәсьәләдә, әлбәттә, көнүзәгендә дөнья шулай. Бездә генә түгел, гомумән дөньяда мигрантлар бик күп, эшче куллар кирәк. Мәскәүдә дә бик төрле саннар бар. Бик зур саннар да бар, кечкенәрәк саннар да бар. Менә чит илләрдән, шул СНГ илләреннән югары белемнәре булмаган, хәтта Россиянең дәүләт телен дә бик белмәгән кешеләр, әлбәттә, ризык эзләп, икмәк эзләп эшкә киләләр, ләкин үзләренең монда тотышлары белән кайвакытта гомере буе бездә яшәгән халыкларны, шул ук күрше халыкларыбызны бик борчый, куркуга да сала. Һәм аларның күбесе мөселман булганлыктан, менә бөтен мөселманнар да шулай дигән шикелле җәмгыятьтә шундый бер караш туды. Менә шушы карашны, шушы стереотипларны җимерергә авыр. Шуның өчен безгә төрле юллар белән бу мәсьәләне хәл итәргә тырышырга кирәк. Татарлар гына бу эшне эшли ала дигән сүзләр дә бар. Башка халыклар белән, башка мөселманнар белән татарларга ышаныч зур. Татар милләте рус халкы белән, башка халыклар белән бергә бу дәүләтне төзегән халык. Шуңа күрә, әгәр дә безнең милләттәшләребез дә бергәләшеп бу эшне җитәкләп барсалар, уңай хәл ителергә бу олы сәбәп була дип уйлыйм. Әмма без аңлашында менә үзегез сез бит инде Россия күләмендә билгеле мөфти, мөфтиләрнең берсе. Ел дәвамында менә 2012 елда иң истә калган вакыйгасы нәрсә булды? Татар мөселман тормышында. Шәһри Болгарда Ак мәчетнең ачылышы. Әлбәттә, безне күптән көткән хыялыбыз иде ул. Ул безне бик сөендерде. Һәм шунда безнең милли лидерларыбыз Рөстәм Нургалиевич та, Минтимер Шәрипович та һәм олы кунакларыбыз килеп, ниһаять, бер сафка басып намазга басулары бик шатландырды. Бу милләттәшләребезгә бик олы матур сигнал булды. Аны бөтен дөньядагы татарлар менә шушы мизгелне исендә калдырыр дип уйлыйм. Һәм инде, әлбәттә, Татарстанда булган бу шартлаулар да, ямьсез хәлләр, ул да безне бераз сискәндерде. Уйларга мәҗбүр итә. Ләкин бу куркыныч алдында безгә, беребезгә дә куркып калырга, куркак булырга килешми. Бу яман эшләрне без җиңеп чыга белергә тиеш. Безнең милләт, безнең халык монардан да авыр язмышларны кичте. Шуңа күрә менә хәзер дә без бөтен җәмгыять тупланып, бөтен эш эшләрлек, сүзен җиткерерлек кешеләр тупланып, гаеп итеп түгел, ничек иттереп без уңай хәлләр, яхшылыклар эшләргә булдырабыз дип бергәләшеп фикерләп, илебезне, көнебезне матурайтырга тырышырга тиеш. Ил башларыбызга, дин башларыбызга ярдәм итәргә, бергә булырга тырышырга тиеш.